Хәерле кич. Татарстан, Башкортстан и бөтен дөнья татарлары һәм башкортлары. Мына бу сайт бар. Анаим дигән. Мине бу сайт үтерә инде, короче. Монда утыралар кызлар. Булар белмим нәрсә эзләп утыралардыр инде. Бөтенесе путинист. Бөтенесе Путин өчен нәрсәкәй үлгәннәр инде. Россия өчен үлгәннәр. Менә буларның эчендә мин белмим, килеп чыгыр микән шундыйсы. Алла белә, который скажет: "Да, я против Путина". Юк. Но монда әле андыйсы юк. Монда утыралар только путинистлар. Просто малайларга әйтеп куям: будьте осторожны. Вот так вот.